Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хасяншина. Трудно будет посчитать спасенные жизни, восстановленное здоровье. Әлмәтлеләр калабызның мактаулы гражданины Лилия Чувашева белән хушлашты. Практически вот первая потребность нашего общества. Булачак инженерлар табигать сагында. Шушы яшәргә җиттек, менә 55 ел инде бергә. Азнакайда үрнәк гаиләләрне хөрмәтлиләр. Бүген әлмәтлеләр калабызның мактаулы гражданины Лилия Чувашева белән хушлашты. Лилия Ивановна 42 ел халыкның сәламәтлек сагында торган медицина өлкәсендә югары уңышларга ирешкән шәхес. Аңа 88 яшь иде. Әлмәтнең мактаулы гражданины Лилия Чувашева белән хушлашу мәрәсиме Нефть мәдәният сараенда узды. Әлеге хөрмәтле шәхескә соңгы ихтирамын күрсәтергә шәһәр һәм район җитәкчелеге Татнефть компаниясе вәкилләре, аның якыннары, хезмәттәшләре, гади әлмәтлеләр җыелган иде. Наверное, трудно будет посчитать спасенные жизни, восстановленное здоровье и огромное количество армии последователей, медицинских работников, врачей, которые прошли вместе с ней этот путь и действительно по достоинству могут оценить ее таланты, профессиональные, организаторские. Лилия Ивановна 1933 елның 24 февралендә Вологда өлкәсенең Боготск районы Агибалова авылында туа. Вологданың фельдшерлык-акушерлык мәктәбен, Ленинградның Мечников исемендәге санитар-эпидемиология институтын тәмамлый. Хезмәт эшчәнлеген 1958 елда башлый. Новгород өлкәсенең Утаргаш район хастаханәсендә баш табиб урынбасары, Әлмәт санэпидстанциясенең баш табибы, табиб-паразитолог, Әлмәт районы хастаханәсе баш табибы, район һәм шәһәр сәламәтлек саклау бүлеге мөдире булып эшли. Әлмәттә эшли башлагач, Лилия Ивановна тиф, скарлатина, дифтерия, кызамык эпидемияләре белән көрәшне көчәйтә. Ул җитәкче булган дәвердә калабызда санэпидстанция таушалган барактан яңа таш бинага күчерелә. Төрле агулар һәм химикатлар саклау өчен складлар, дезинфекторлар ясый торган лабораториялар булдырыла. Чистарту корылмалары төзү, район оешма предприятиеләрендә санитар гигиена шартларын яхшырту буенча актив эш алып бара ул. Лилия Чувашева җитәкчелегендә район үзәк, балалар хастаханәсе һәм инфекцион хастаханә төзелеп куллануга тапшырыла. Лилия Ивановна шәһәр һәм район сәламәтлек саклау үсешенә зур өлеш кертә. Медицина хезмәткәрләр арасында гына түгел, район һәм шәһәр халкы арасында да абруй казанган шәхес. Сәламәтлек саклау системасына күп ел хезмәт өчен Хезмәт Кызыл байрагы ордены, ТССРның атказанган табибы мактаулы исеме, Сәламәтлек саклау отличнигы билгесе, Хезмәт ветераны медале белән бүләкләнгән. Башка темаларга бүген инженерлар лицейында тутырыклы үсеш максаты илчеләре табигатьне саклау һәм яхшырту буенча дәрес уздырды. Аннан соң укучылар экологияны саклауга үзләреннән зур өлешләрен кертте. Тулырак алдагы материалда. Табигатьне сакларга, яратырга кирәк. Бу дәресләр бик яхшы. У нас есть специальные урны, чтобы, например, есть стеклом урна с бумагой, и мы должны поддерживать это и выкидывать в нужный урну. Агачлар утыртып, без габиятне саклыйбыз. Татнефтьнең тутырыклы үсеш максаты илчеләре волонтерлар проекты Татарстан буенча тормышка ашырыла. Киләчәк яшь буын кулында икәнне исәпкә алып, оештыручылар 5-6 сыйныф укучыларын Берләшкән Милләтләр оешмасы тарафыннан билгеләнгән тутырыклы үсеш максатлары белән таныштырды. Максатлар кешелекнең стабиль үсешенә һәм табигый байлыкларны акыл белән файдалануга юнәлгән. Данные мероприятия нужны для того, чтобы воспитать школьников. Мондый чаралар мәктәп укучыларында табигатькә мәхәббәт тәрбияләү, мәрхәмәтле, итәгатьле булырга һәм табигатьне пычратмаска өйрәтү өчен кирәк. А также, чтобы не загрязняли природу. Сур посланникларының дәресләре кызыклы да, файдалы да, биредә белем дә аласың, үз фикерең белән уртаклашу мөмкинлеге дә бар. Әлеге чаралар укучыларда табигатькә мәхәббәт тәрбияләү урлыгы да булып тора. Татнефть компаниясе тарафыннан билгеләнгән тутырыклы үсешнең төп 6 максаты белән танышканнан соң инженерлар лицее укучылары триплоидлы усак та утыртты. Агач утыртырга чыгучылар арасында Ульяна Евлампиева да бар. Ул мондый чараларның кирәклегенә айрата басым ясый. Я считаю, это практически вот первая потребность нашего общества. Этим занимаюсь практически каждый день. Вот постоянно я сажаю деревья, мусор убираю. Минемчә, безнең җәмгыятьтә экологияны саклау, агачлар утырту бик мөһим. Үзем гел агач утыртам, шуп җыям, дуслар да игътибарлы булсын дип күзәтәм. Башка районда әбидә дә утыртып була, үзеңә яшелчә үстерергә була. Еще, знаете, можно овощи посадить тоже, чтобы самим есть. Бүген инженерлар лицее ишек алдында калабызның биоклассларында үстерүлеше 35 төп триплоидлы усак утыртылды. Яшь буында табигатькә сакчыл караш тәрбияләү, яшелләндерү һәм башка акцияләр, дәрес лекцияләр Әлмәттә нефтьчеләр ярдәме белән үткәрелә.
Азнакай шәһәренең мәдәни үзәгендә үрнәк гаиләләрне һәм агымдагы елның 100-нче булып туган сабыйын тәбрикләү чарасы булып узды. Анда район җитәкчелеге, ЗАГС бүлеге, Бердәм Россия партиясе вәкилләре, гаиләләрнең якыннары, туганнары катнашты. Тулырак Азнакайдагы махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина материалында. Бүгенге чарада бик күп еллар кулга кул тотынып яшәүче тату гаиләләр тәбрикләнә. Шул ук вакытта аларның шатлыкларын уртаклашырга якыннары, туганнары да җыйналган. Әлеге чара халыкара гаилә көнен бәйрәм итү кысаларында узды. Катнашучыларны сәламләп район башлыгы Марсель Шайдуллин иң изге теләкләрен җиткерде. Бүген инде менә без шундый матур гаиләләрне чакырып үзебезгә кунакка шулай матур итеп шушы олы бәйрәм белән, гаилә бәйрәме белән тәбрик итәргә чакырдык. Сезгә рәхмәт сүзләре әйтәбез. Бүләкләү тантанасына 50, 55, 60 ел тату гомер итүче 7 гаилә чакырылган иде. Араларында Зөбәрҗәт туйларын бәйрәм итүче Җәүдия һәм Фирдәүс Мостаевлар да бар. Тату гаиләдә 3 бала тәрбияләп үстерәләр. Бүгенге көндә 6 онык, 4 оныкчыклары бар. Менә шушылай шушы яшәргә җиттек. Менә 55 ел инде бергә яшибез. Аллаһ Тәгалә моннан соң да безне айырмасын. Инде сәламәтлек. Без бик хөрмәтле итәбез үзебезнең җитәкчеләребезне. Шулай иттереп өлкәннәрне, балаларны, бик тә өлкән 90 яшьтән үскән кешеләрне үзебезнең район күләмендә шулай иттереп, матур иттереп, чакырып, тәрбияләп, шундый безнең өчен ул бик зур бәйрәм. Гаилә һәркемгә кирәкле җылы учак ул. Шул учакның утын сүндермичә 50 ел матур гомер итүчеләрнең берсе Сәлимә һәм Кырышбай Вәлиевлар. 2 бала тәрбияләп үстерәләр. 6 онык, 1 оныкчыкның кадерле әби бабалары. Biz özümüz matur yaşadık, akşamız җитте, гаилә тату булды, бирбез аныклы терәк булдык, бергә алып бардык. Шуңа күрә минем яшьләргә теләгем шул. Менә шулай итеп бөтен кеше дә безнең сыман 50 яшендә яшәсен иде. Без инде, конечно, без күп дип уйлыйбыз бер уйлаганда, а шулай да яшәсе килә. Калганда тутырасы килә, менә шундый матур нәрсәдә буласы килә. Азнакай районында 2022 елның 100-нче сабые Рузгар. 28 апрель көнне гаиләдә 4-нче бала булып дөньяга килә ул. У нас все хорошо, мы живем. Бездә барысы да яхшы, гаиләбез дус, тату яши. Менә күптән көткән сабыебызны, 4-нче улыбызны алып кайттык. Да, долго ждали. Я работаю Мин үзем нефть өлкәсендә эшлим. Бораулаучы ярдәмчесе. Әлеге вакытта отпуск ялымда. Балалар арасында балалар белән хозурланам. Наслаждаюсь моментом жизни. Гаиләләрне котлау бәйрәме мәдәният хезмәткәрләренең музыкаль чыгышы белән бизәлеп барды. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луш Әлмәт телекомпаниясе. 26 майда Татарстан Республикасы Иҗтимагый палатасында балаларның җәйге ялын һәм сәламәтләндерүне оештыру мәсьәләләре буенча кайнар линия узачак. Балалар өчен юлламалар сатып алу, балалар туристик кешбагына, лагерьларда һәм юлда туклануны оештыру, ата-аналар өчен лагерьларда булу мөмкинлеге турындагы сорауларга республиканың яшьләр эшләре буенча министр урынбасары Ринат Садыков, Мәгариф һәм фән министры урынбасары Алсу Асадуллина, сәламәтләндерүне оештыру буенча республика үзәге директоры Илдар Дәүләтшин, Иҗтимагый палатаның Мәгариф һәм фән буенча комиссиясе рәисе Асия Тимирасова җавап бирәчәк. Мәсьәләгә кагылышлы сорауларны 800-350-350-42 телефоны буенча көндезге 10-нан 12-гә кадәр яки Иҗтимагый палатаның интернет кабул итү бүлмәсе 10 сәгатькә кадәр бирергә була. Балаларның ялы беренче чиратта аларның сәламәтлеген ныгытуны максат итә. Тик бу юнәлештә спорт күнегүләренең көчен дә истән чыгармаска кирәк. Бигрәк тә үсүче организмга суда йөзү уңай тәэсир итә. Шуны исәптә тотып калабыз да бу күнекмәләрне үстерүгә зур әһәмият бирелә. Мирас спорт сауыктыру комплексында узган яшь талантлар эзләү буенча үткәрелгән беренчелек спортчыларның физик әзерлегенә нәтиҗә ясарга мөмкинлек бирде. Бу юлы анда 2006-2016 елгы йөзүчеләр катнашты. Йөзүчеләрнең әзерлеге яхшы, алар ел дәвамында шөгыльләнә һәм төрле ярышларда көч сынаша. Дарья Кулагина йөзүдә инде 3 ел, әлеге ярышларда ул 100 метр аралыкны йөзеп 2нче урын иясе булды. Я была впечатлена, очень неожиданно для меня. Гаҗәпләндем, курыктым, аркада 100 метр минем өчен беренче тапкыр йөзеп бетермәм дигән идем. И я думала, я не поплыву. Мондый чаралар ул беренче чиратта осталыкка нәтиҗә чыгару. Оештыручылар сүзләренчә, балалар үсеш нәтиҗәләренә имтиханны ай саен тота. Бусы исә еллык эшчәнлеккә йомгак ясау. 2 этапта узган турнирда 400-гә якын катнашучы үз мөмкинлекләрен күрсәтте. Ярыш нәтиҗәләре буенча бүләкләр тапшырылды. Яшьләр кояшлы иртәдә шәһәр стадионында җыела икән, димәк, биредә ниндидер чара уза.
Бүгін студентлар спартакиадасы қысаларында шираттағы ярыш өтті. Студент яшьләр спартакиадасы 9 спорт түрі буенча ярышларны берләштерә. Ул узган елның сентябрендә старт алган иде. Стадионда уза торган җиңел атлетика буенча ярышлар спартакиадага нокта куя. В соревнованиях принимают участие студенты. Ярышларда Нефть институты, Казан авиация институты, Казан инновациялар университеты студентлары катнаша. Егетләр арасында 4 команда, кызлар арасында 2 команда катнашу өчен гариза бирде. Девушек всего участвуют только огни и КИУ, 2 команды. Йөгерү дистанцияләре 100, 400, 800 метр һәм километр ярым. Һәр дистанцияның җиңүчесен медаль һәм диплом көтә. Нәтиҗәләр буенча иң яхшы егетләр һәм кызлар командалары өчен кубок әзерләнгән. Зилә Галиева Әлмәт нефть институты студенты. Ул спортта тәрбияләнгән. Шуңа күрә ярышларда катнашу аның өчен чираттагы уза торган сынау гына. С детства, с первого класса прям соревнования отлично. Каждый год участвую. Во всех соревнованиях участвую, куда зовут, туда иду. Студентлар спартакиадасы кысаларында уку елы дәвамында төрле спорт түрі буенча ярышлар узды. Бүген шуның соңгысы җиңел атлетика. Иртәгә иртән бирдә урта махсус уку йортларында белем алучы студентлар йөгерәчәк. Алга таба спартакиаданың нәтиҗәләрен чыгарып, һәр команданың гомуми нәтиҗәсе билгеләнәчәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмин булыйк.